Ишәнсез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшыруы сезнең белән мин, Рәмилә Хәмидуллина. Бүгенге чыгарылышыбызда без сезне артистларның тормышларында булган кызыклы яңалыклар белән таныштырырбыз. Татар эстрадасы артисты Илназ Гарипов Instagram социаль челтәрендә тамашачыларын тормышындагы вакыйгалар белән таныштырып бара. Үзенең төрле музыка коралларында уйнаганын да еш куя ул. Менә күзәтеп торам, сез уйный белмәгән уен коралы юктыр. Әзрәк кенә барсында да уйный беләбез. Менә бу сәләт сезгә каян килде? Ничек сез шулай өйрәндегез? Менә мин шаккатам. Дөрес рәхмәт комплиментыгыз өчен. Беләсезме, бу талант инде бәлки бу таланттадыр, миңа ничектер авыр, менә мин аны көннәр-төннәр өйрәнеп утырам дип түгел, миңа ул җайлы бирелгән. Шулай ук мин үзем чиратында шаккатам менә рәсем ясый белүчеләргә. Дөрестән дә ничек итеп рәсемне чын фото итеп кешегә кул белән ясый. Әлбәттә, ул шаккатмалы нәрсә. Шулай ук күп телләр белүче кешеләргә шаккатам. Һәм алар әйтәләр, безгә авыр түгел дип. Бәлки шундыйрак типтагы бәлки кичкенә генә талант биргәндер инде мен шуңа күрә. Менә удар инструментларда, клавишларда алар әзрәк кенә уйнау белү, ул концертны ясаганда, концертның программасын төзегәндә, гомумән концертның эчтәлеген бирер өчен ул зур нәрсә. Иң яратканы кайсы? Күңелегезгә якын булган барсы? Барсы да. Дөресен әйткәндә, иң яратканы әрмән дудугы. Аңарда да уйный беләсез. Әрмән дудугы ул инде бөтен күңелләрне айкап чыга торган уен коралыбыз. Кызганыч каршы безнең белән ул юк. Менә үзегезнең дә хәзер безнең тапшыруда берәр уен коралында уйнап китүегезне сорар идек. Әлбәттә, менә безнең мин карап торам, иң полноценный уен коралы инде ул баян. Әйдәгез баянны кабызабыз да рәхәтләнеп китәбез, әлбәттә. Россиядә беренче Мингазов татар кавер төркеме туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган махсус проект. Татар музыкасы кичәсе ачып җибәрде. Ул 16 майда Казанда туган авылын ресторанында старт алды. Татар эстрадасының хитлары, баянга халык җырларын кушылып җырлау, тамашачылар белән интерактив программа. Булар барысы да бәйрәм кунакларына онытылмаслык хис кичерешләр бүләк итте. Сен мен ашындай дөрестер берген болса, мен мұнда қызы бастырма бұны.
Бүгін шындай матыр концерт ұйыштырылған бұл еді. Ғұман, Миргазов татар түркімі барлыққа келмәске, сен бекзір рахмат. Десем шындай атам. Концертта ике әлмәт егеті Ильяс Мингазов һәм Илназ Сафиуллин бер сәхнәдә романтикларның гимнын «Мин яратам сине» җырын башкардылар. Ильяс, достым, рәхмәт сиңа бик зур шатыруыңа. Һәр вакыт елмаеп җырлый шулай бит. Позитив җырларны, тиз җырларны, салмак җырларны һәр вакыт йөзендә елмаю. Ильяс, рәхмәт үзеңә, рәхмәт командаңа, егетләр, респект вам. Һәм тагын бер шундай әйбер, менә минем бәләкәй кызым 2 яшь тула тиздән әйбит. Бүген аның беренче мәртәбә менә концертка тамашачы буларак килүе. Гаилә белән килдек. Һәм аның тормышында беренче концерты нәкъ менә Ильяс Мингазовның сезнең концерты. Рәхмәт бик зур. Безнең өчен бу бик зур сөенеш. Илназ да, Ильяс та Әлмәттә туып үскән егетләр. Бүгенге көндә Казанда яшиләр. Күпләр аларны бер-берсенә охшаш дип саныйлар. Ильяс, безнең бит инде менә татар эстрадасында якташыбыз Илназ Сафиуллин романтик җырчы диләр. Мөнир Рахмаевны энерджайзер дип әйтәләр иде. Ә менә син үзеңне ничек характерлар идең? Үзеңне нәрсә әйтер идең менә син? Мин үземә булай бәя бирә алмыйм, теге үземне индирәк стильдә җырлыйм, ләкин күбрәк мине шул Илназ Сафиуллин белән чагыштыралар. Мин үзем лирик буларак күбрәк лирик җырлаганга күрә микән инде белмим. Булай мин кабатланасы килми. Әйе. Чөнки Ильяс Мингазов ул бердән бер булырга тиеш. Илназ Сафиуллин бар ул. Икенче Илназ Сафиуллин була алмый ул. Ришат Тухватуллин бар, икенче була алмый. Ильяс Мингазов миңа калса юк бит ул менә, берәүгә бит ул. Ул берәүгә булырга тиеш. Ильяс, без бүген синең белән аралашуыбызны Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге шәһәр паркында дәвам итәбез. Һәм менә гомумән син Әлмәткә кайткач, кайларга барырга яратасың, кайда үзеңнең буш вакытыңны үткәрәсең? Кая барырга дип, иң мөһиме авылга, әдәби вайны күрү, авылдагы табигать, авылдагы саф һава. Инде Әлмәт шәһәренә килгәндә, миңа калса Әлмәт паркыннан да яхшырак урын юк. Шунда монда килеп, дуслар белән ял итеп, аттракционнарда йөреп, шулай яхшы гына итеп ял итәбез. Ильяс, без менә хәзер юкка гына әлеге аттракционда Әлмәтне карап бармыйбыз. Нәрсә белән бу бәйле? Әйдәле, бәләкәй генә серне тамашачыларыбызга ачыйк әле. Нәрсә дип әйтим инде мин? Тиздән Мингазов исемендәге Рәсәйдә беренче татар каир төркеме шушы шәһәргә Татарстан нефтенең 60 елгы исемендәге паргына зур концерт белән киләчәк. Ильяс, бу синең өчен һәм синең төркемең өчен әлбәттә зур вакыйга. Күбрәк минем өчен зур вакыйга дип әйтәм, чөнки мин үзем Әлмәт шәһәреннән, һәм миңа калса минем якын дусларым, туганнарым да бик рәхәтләнеп килерләр әлеге концертка. Ильяс, гомумән нәрсәләр көтелә? Әз генә инде менә тамашачыларга серләрне ачып җибәрик әле. Без дөресенчә генә әйткәндә, ничә 2 ел элек куйдык бит инде концерт, һәм ул безнең бик уңышлы үтте, 1000дән артык кеше җыелды, һәм киләсе концертны тагын да көчлерәк, тагын да яхшырак үткәрәсе килә. Нәрсә буласын әлегә сер булып калсын, тамашачылар килгәч үзләре күрерләр һәм аңларлар. Тамашачыларны инде шаккаттырырга әзерләнә башлагансыздыр дип уйлыйм инде мин. Ничә айлар буе уже без әзерләнәбез яңа җырлар өстендә, программа өстендә һәм бик зур чара көтелә. Алла бирса. Шулай ук директка белүемчә Әлмәткә килегез дип тә күп тапкыр яздылар, әйме? Ой, күпме сообщение килгәндер, күпме хатлар килгәндер ул темага. Без бер ничә нык күп хатлар килде һәм мин дә инде уйламыйча әйттем егетләр, бу елны обязательно зур концерт куябыз һәм это даже не обсуждается, короче әйткәндә, һәм егетләр дә ризалаштылар.
Концерт 27 июньдә яшьләр көнендә 19 сәгатьтә Әлмәттә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында узачак. Керү ирекле. Рәхим итегез. Иҗади гаилә Татарстанның атказанган артисты Марат Галимов һәм Линар Батталова үзләренең тамашачыларын өр-яңа җыр белән сөендерделәр. Җырым бул син композициясенә чит илдә бик матур клип та төшергәннәр әле. Öncesi bizler iyiydi, yolga güller tüzer iyiydi. Hislerimden iyiydi, eğer anlıyorsam Bäxettemin bilir iyiydi, süyün azga terer iyiydi. Yanlarımda minin, azga gına kalsam Şegar bulup dibe Qanatlanıp yerim Görsem seni şitten Hayalımna şın ituşum Tırmışımna jar ituşum Yazım bulsun gitme Gitme kalsın irken ТССР оешуга 100 ел тулу уңайыннан Ялкын журналы өр-яңа проект башлаганы турында без сезгә алдагы чыгарылышларыбызда сөйләгән идек инде. Редакциянең коллективы республиканың иң шәп урыннары буйлап сәяхәткә чыга. Максатлары Татарстанлыларны районнарда гомер итүче яшүсмерләр, яшьләр белән таныштыру, аларның тормышы, көн күреше турында сөйләү. Дөресрәге бу турыда сезгә алар түгел, яшьләр үзләре сөйли. Әлмәттә дә инде 2 тапкыр кунак булып киттеләр. Travel блогларны карап, үзегез дә шундый видеолар төшерәсегез киләме? Татмедиа Junior медиа мәктәбе укучылары яңа сюжет әзерләгәннәр. Сезгә дә күрсәтик әле аны. Кадерле дуслар, хәзерге вакытта без Әлмәтнең Гопади районында, Гопади кырыенда торабыз. Нигә без монда килдек? Без монда мураллар карарга килдек. Минем артымда һәм минем алдымда мураллар ясалган. Бу муралларда нәрсә төшкән? Минем алдымда бик якты, кызгылт, саргылт төстәге мурал. Онда балалар кояш боюын карыйлар. Минем артымда бик зәңгәр су төстәге мурал. Онда бер пар ойлы төндә балык тота. Гомумән, безнең Әлмәттә стрит арт направлениесе көннән-көн үсә һәм камилләшә. Алар шул кадәр күп, даже экскурсиялар оештырыла. Мөмкинлек булса, без сезгә Ризадин Фәхреддин муралын да күрсәтербез. Biz беләбез, татар алфавитында үзенең 5 хәрефе бар. Алар Ә, Ү, Ö, Ж һәм Х хәрефләре. Безнең Әлмәт шәһәрендә Төзүчеләр проспектында алар биналарда урнаштырылган һәм без сезгә Ә хәрефе турында бераз информацияны бирәбез. Рәссам Рөстәм Сәлимгәрәев баласы туганнан соң кешедәге үзгәрешләр сурәтли.
Әлмәт Татар дәүләт драма театры актеры Раушан Мөхәммәтҗановны хәзер сәхнәдә генә түгел, теле экраннарда да еш күреп була. Ул актер буларак төрле клипларда төшә. Татар эстрадасы артисты Рафис Калимуллинның клибыннан фото куйгач, күпләр Раушанны әллә өйләнгәнме дип уйлап куйдылар. Тик бу клиптан кадр гына булып чыкты. Bazerinde nige kirek minga siyem sine deyip eytü minga da bit ağır boladı başta baytar deyip sine kötü düşlerime gelip kerreksini nige haman iskep düşerse min unuttum indi küpleri sine belki sinde şolay itersin. Düşlerime gelip kerime büten yaralangan canlı yarısıdı. Siyutun min söndüredim küpten bulmayanı kiri kabızı. Düşlerime gelip kerresine nige haman iskep düşerse min unuttum indi küplerisine belki sinde şolay itersin. Düşlerime gelip kerresini de nige haman iskep düşerse min unuttum indi küplerisine belki sinde şolay itersin. Kerresini de nige haman iskep düşerse min unuttum indi küplerisine belki sinde şolay itersin. Düşlerime gelip kerresini de nige haman iskep. Театр артисты булгач, бар яктан да сәләтле булырга кирәк. Идәннәрне селкетерлек итеп биеп, күңелләргә үтеп кирип, җырлый белергә дә кирәк. Мин сине шундый сагындым, сизәсең микән шуны? Айны болытлар капласа, табарсың микән юлны? Нәкъ шушы җырдан аның театраль тормышы башлана да инде. Әлеге композицияны Раушан Мөхәммәтҗанов Казан театр училищесына укырга кергәндә башкара. Ул вакытта яшүсмер егет тиздән дистәләгән тамашачының күңелен яулармын дип, әле күз алдына да китерми. Ләкин аның язмышына инде театр исеме язылып куйган була. Иң рәхәте янымда шәшәк кебек кыз булу. Шәшәк? Беләсең, маны шәшәк иткәнче күп акча туздырырга кирәк. Маникюр, педикюр, зур җирләрен зурайтырга, кече җирләрен билекәйтергә, киендерергә. Сан дустым, нафкат киендерәсең инде матур булсын дисәң. Гомергә дә аңламадым. Нәрсәгә хатын кызны киендергә, барыш ишендергә? Соң бит аның юласы кызык нәтиҗәсе түгел. Раушан үзе Ярчалы шәһәрендә туа, аннан соң гаиләләре белән Сарман районына күченәләр. Тырыш һәм эш сөючән гаиләдә үсә ул. Театр училищесына укырга керергә теләк белдергәч, әти-әнисе бу адымын хуплыйлар һәм ялгышмыйлар да. Раушанга монда бәхет йолдызы елмая. Ул Россиянең ат казанган артисты Илдар Хайруллинның төркеменә эләгә. Бүгенге көндә ул остазына биргән киңәшләре өчен бик тә рәхмәтле. Әлмәт театрында Раушан күп төрле рольләрне башкара. Шуларның берсе Хыял йорты спектаклендәге Айдар роле. Монда аның сөйгәне ролен яшь артистка Энҗе Сәйфетдинова уйный. Бик мощный кыз, энергичный, энергия ташып тора инде. Үзең иногда шакаттан теге итеп куясың иногда, туктап тор. Тукта генә репетиция бара бит, ни тигәле, аңлашыйк әле, ни тигәле. Бик
әдәпле, бик итәгатьле. Яулаган үрләре, уйнаган рольләре киләчәктә дә әле күп булыр Раушанның, чөнки ул үз хезмәтен тырышып, яратып башкара торган артист. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.